Шундайрак чәмәк авылы инде. Еракта ялгыз бер ат җире инде. Килгән саен ул монда җири шулай. Ул авылны саклайдыр инде. Вот. Шуларык ничектер килеп чыга. Иске тегермән. Тишеге инде бар. Бу чәмәк авылының иске бер тегермәне. Ул якынча 100 ел элек төзелгән иде. Шулайрак. 90-нчы елларда аның әле канатлары да бар иде. Ул сүткәннәр шерп нитеп төшкән инде ахрысы. Шулайрак. Бұл айтып була татар мигмариятының андай шөпшін үрнәге дип. Анда бар буламы юкмы? Рафик işe kirdi ahırsı. Sen işe kirdin mi Rafik? Au. Ne var da işe kirip qarayıq. Ого. Так, biz тегермән эченә кирдек. Шундайрак урын. Анда күрәсез. Иске төрле тегермән җайланмалары ята. Так, ничек эшләгәндер ул? Ансы билгесез. Әллә ни монда пычрак фәлән юк, исе юк алай. Син эшкә керәсең дигәнен. Шуты эндәшмәдең? Мин үзем кирдем. Менә монда күрәсез. Мин теге тишектән астан кирдем. Кайсы почмакка? Сулга? Айда төшер. Шуларакмы? Айда төшер. Менә монда күрәсез тегермән ташлары ята. Онны будайны онга әйләндерүче ташлар. Ничек аталадыр ул татарча, анысын белмим. Сүзлектә карап алырга кирәк булыр инде анысын. Таш дип анысы.
Анысы бетон бағай бик ташты түгел. Ну, шулай да менә күрәсез, җил никадәр көчле ки ул менә зур менә тегермән зур бүренәсен әйләндереп аны аска таба әйләндерешне аска таба китереп менә шул зур ташларны әйләндергәннәр. Монда тагы менә ниндидер таяк, нәрсәдер шул да белмим. Шундый хәлләр. Так. Әле игътибар итик. Бүренәләр арасында кадак күренми. Барысы да бер-берсе белән кадаксыз тоташтырылган. Ниндидер җайланма. Ансыны бер аннан икмәкнең теге ну барган шул ни урыны инде юлы ишәтим менә. Менә шундыйрак. Кызыкмы? Прикольно. А ну сейчас официальный секрет, что ли? Шунлап та монда элек кеше ничек кергән икән? Ясно, что экран. Шуларак ничектер инде. Аның теге нигезе дә юк бит, эштә ничектер. Ул демәк просто ни җирдә торган. Ахрысы. Күренми бит. Ну, монда целый детектив булды инде бу. Живая Саша, мне древний. Тема завершаем. Ну, вы знаете, сталкер кебек ниләр булды инде. Нигә монда дәвам итәсе? Менә нидер зур бер әйләнә торгандай бер. Я аңлап чык, блин. Аңлап бетермә, ул монда ничек ниткән теге передачаң. Ул бәлки ни теге цеплый булгандыр. Менә бау фәлән. Ну, цепансы зинҗир була инде татарча. Зинҗир, ничек әйтергә Зинҗирле әйләнешме ничектер шулар. Нәрсә безгә барган? Ну, белмим нәрсә. Штафны ташата. Тышта? Чут күрмәдем мин. Нәмәштә. Да, ни, агачларсын. Ан карале монда чут ниндидер зур бүрәнә әйме куйганнар. Кая? Ну, вот на это вертикальный теге рәвешендә. Кайсы? Усу? Ну, вот менә шулай куйганнар бит. Ничектер нәрсә кирәк соң? Ну, ныгытыр өчен дә. Ну, монда ни кадаклар юк. Ничектер кадаксыз, что ли, ясаганнар ахрысы. Менә бұрынғы язмалар. Бармы монда? Чут күрмәдем. Менә буйның нумерациясы походу. А? Буйның нумерациясы. Номерлары. Ну, ансыны римский инде, лень бұрынғы фәлән түгел. Ну. Игътибар итмәдем. Вот это номерлар. Элек шуларак ясаганнар шул номерларын куеп. Хәзер буйның ничек? Буйга куялар инде. Анда считай оннарын ясаган шул ташлар арасында и аска тартмага куелган ахрысы. Шуларак ничектер. Аста чуть бер ни күренми инде җүнләп. Монда бит бер уйласаң кар, яңгыр төшә бит инде. Әллә ни чирек фәлән дип әйтмәс идем.
Лахрысы ырып, кадар чыгып китер. Яскын. Болған патшалы. Идені. Ya, анын идәне булмаган әме ахрысы. Не, bu idен. Идән. Ну, шулар гына. Ну, монда кимдир киргән иде. Аяқта тұрған біз аяққа шығып түшкен. Şu an bu boyana sınған да. Швай көтерілген. Ну, вот мен карап жүрем инде. Ну, монда кара зур андый калакты. Бар ул. Опа. Тотайы белә булган инде. Так, кайсын. Вот менә. Опа, искәндә те патшалар заманында андый кадаклар ясаганнар. Хәзер андай ясамалар инде. Замандағы шешеде тарабында. Ну, иске заманда кыйма юкмы, белмим. Ну, шеше ята инде. Ансыз булмый инде безнең. Eski zamanlarda plastik bir şeyler var даже. Анда пластик бутылкасы менә теге шешәсе бар. Ансы бик иске заманныкы түгел бугай. Bizim tatalar bunun en birinci olup plastik şey yazışa bulganlar. Şu an burada Менә кызыклы, менә зур гына кадаклар. onun şeyle onu da oynuyoruz. Ну, нимында тәрәзәсе кызыгаймы? Кара, мен пыяласы да сакланган. Кичкенә генә. Birden bir. Бердән бер. Так, монда йөреп ничектер? Буламы, юкмы тагы? Яның. Чуть ничектер. Так, хәзер без менеп нитеп карыйк. Казылып төшмәсем инде монда. Ярый инде. Так, йөрерлек бугай. Шундайрак кухын. Монда берничә андый. Монда да номерлы бүрәннәләр. Так, ну ялмасам ярый инде. Шул тәрәзә бугай, кузгалмый бугай. Я не ты форточка дигәнем күп нәрсә. Юк бугай. Анысы нәрсәдер ул? Так. Аның өстенә шул бүрәнә өстенә нидер таяклар куелган мөхәрсе. Хәзер шул күбрәк. Так, менә шун бүрәнә син торган бүрәнәсе турында мин что-то уйланып торам да аңлап бетермим нәрсәсе ул. Ни өчен? Тарихка кирип калдың инде. Şimdi fotoğraf çevirdi. Төшергәме? İyi fotoğraf ne var? Konuşun tekrar jeyken konuşun. Başka yakın çıtan da. Memten çağım ikanlar. Белмим. Менә күрәсез Рафик маймыл буларакмы, теге Спайдермен буларакмы менеп карый инде. Калып, егылып төшмәсә ярый инде. Olay bile. Менмәймен монда. Менә içinde bir җайланма ниндидер. Так, без репортажны дәвам итәбез. Менә бераз егылып, бәрелеп алдык та камера исән икән. Битер җайланма. Рафик монда тагы нәрсәдер төшереп нитеп йөри. Так, ну булгандыр инде төшердек инде монда. Йөреп була инде тагы.
Тоже. Тубасы. Benim nasıl ki yanımda? Мен мәйінді мында. Мачаралар ізләп нетіп жүрмеппіз енді. Ben de yok düşsem. Ну, Ben kalmasam kaybolsam. да кетеміз олайса. Sen bilmiyorsun mu? Жоқ, қандай нәрсе. Керегі жоқ. Ha? Керегі жоқ. Бұл тишіктен қазір біз шығамыз енді. İşte çıkarız. Міне біз қазір тышқа шығып, қарап алабыз шул тегерменні. Міне бір таш да ята екен. Мында әлі не ескетерлік әйбір жоқ. Міне шул зур бүрінлерге тайынып тұрған енді. Шул тегермен. Көресіз сәйме? Вот міне шулайрақ. Енді нәрседе қодақлар әйме. Мен көресіз. Қызықлы ескі қодақлар. Анысы да міне нетір қызықлы бір темір. Анысы бәлки бір басқыш кебек нәрсе болғандыр енді. Тыштан ол андай тояқлар белән капланган. Ярый. Китәбез.